Башларга шундый авыр куркыныч. Мин музыкасыз вообще пустое место. Җиде көн апатияга кердем. Әмма безнең мөнәсәбәтләр стереотипик татар гаиләсенеке кебек түгел. Бәлки мин бик яхшы ялган сөйли алам. Нигә риза булдым? Мин интернетта андый да кыска бер киянем юк әле. Баша диванчик. Безгә шундый күп мәхәббәт бирәләр. Әмма кайбер кеше аңа чыдый алмый. Менә мин ремикслар яратмый торган кеше хәзер нәрсә белән шөгыльләнәм. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген бик көтелгән кунак, аның тавышы куаз тәннәре чыгарырлык һәм инде 2025 елның ел артисты Дәфнә. Сәлам. Сәлам. Дәфнә, әкияте нимфа образындагы көрәшче, татар җыр сәнгатенең яңа сулышы, нечкә күңелле иҗатчы, татар теле аның терәге, таянышы, үгез бозау йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Хәлләрем бик шәп, Казанга кайтырга мин бик шатман. Без сине дөрестән дә бик көттек. Нинди яңалыклар? Яңалыкларым күп. Менә Казанга кайткач, соңгы көннәрдә, декабрьнең соңгы көннәрендә мин яңа альбомны әзерлим. Күп концертларга, съемкаларга йөрим. Шуңа күрә киләсе ел тагын да, ничек инде әйтим, тагын да хәтирәдә истә кала торган булачак дип уйлыйм. Мин дә шулай дип уйлыйм. 25 ел гомумән синең өчен бик каты зур ел булды дип әйтсәк тә була. Әйме анда синең күп күтерле, бик популяр булган, хәзерге вакытта бик популяр булган җырларың чыкты. Алар безнең барыбызның да башыбызда яңгырый, колакларыбызда яңгырый, без аны барысын да тыңлыйбыз. Һәм инде 2026 елга да шулай ук бик зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, бик зур тырышырмын. Һәм менә шундый матур нотада күчәбез кагыйдәләргә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Менә шундый кагыйдәләр миңа калса без әзер. Әйе. Башлыйбыз. Елан альбомы кайсы бәйрәмгә туры килде? Елан альбомы, мин аны интернеттан үзем дә тикшергән идем. Ул 24 февраль чыкты, кебек датасын ярар хәтерләмим, әмма ул халыкара туган тел көненә туры килде. Афәрин. Дөрес җавапны күрсәтәбез. Әлбәттә, чөнки мин аны үземнең каналыма да куйган идем. Әйе, мин әлеге информацияны синең каналдан алдым. Дөрестән дә халыкара туган көне дигән бәйрәм бар икән. Бу 21 февраль көнне булды. Әйе, һәм синең альбомың шулай туры килгән. Әйе. Минем синең исемең турында, тәхәллүсең турында сөйләшеп китәсем килә, әйме. Синең әйткәнең бар, Дәфнә, ул фея исеме, мин аның белән илһамландым дип әйме. Ләкин шундый моментта бар, син үзеңнең фанатларыңны яфракларым дип әйтәсең. Әйе. Ул шундый матур исем, фанатлар өчен миңа калса. Әйе, мин аны бик яратам. Шуңа күрә менә шундый ассоциация туры килә. Бәлки Дәфнә яфрагыдыр. Әйе, әлбәттә, Дәфнә яфрагы. Бу сүзнең, бу исемнең бик күп ничек инде әйтим, значение. Әйе. Һәм ул грек мифологиясындагы нимфа, ул Винкс клубындагы Блумның апасының исеме. Һәм ул Дәфнә яфрагы, агач яфрагы. Әйе, агач яфрагы. Бу тәмләткеч. Тәмләткеч. Һәм син безнең татар телебезнең тәмләткече. Рәхмәт, бик зур, без инде дөрес җавап бирдек. Күчәбез киләсе сорауга. Яндекс Музыка битендә ничә лайк бар икән? 60 меңгә якын, 70 меңгә якын, 80 меңгә якын, 90 меңгә якын. Мин анда 5000 дип уйлаган идем. Күрәсең, ничек күп. Шуннан да. Үземә ышанып, үземнең көчләремә ышанып, 80 мең дип әйтермен. Алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 70-тер. 60 якынрак. Әле бу. Бәлки безнең тапшырудан соң тагын да күбәеп китер. Дип ышанып калабыз. Бәлки бу лайк түгел, бу тамаша саны, юкмы? Тикшерик. Прослушивание. Ага. Дип уйлыйсыз. Давайте попробуем. Чөнки анда слушатели дигән графа бар һәм лайклар графасы бар.
Ул лайк түгел. Прослушивание екен дөресме? 60. Демек, мин ялгыштым. Әйме, син мине тотты. Аха. Һәм син миңа берәр бирем бирә аласың. Бирем. Әйе, бирем яки сорау. Сорау. Нигә сез әбиләрдән шундый итеп куркасыз? Кызык сорау. Әгәр дә бу вакыт, бу момент кирмәгән булса, мин кием буенча бик каты дулкынландым. Мин әйтәм, әбиләр, апалар миңа нәрсә әйтер икән инде дип. Миңа калса бу, гомумән бу бик тирән, мин моңа җавап бирермен дип уйлыйм, чөнки психологик проблема. Мин уже дулкынлана башладым. Ярар, итегез. Все нормально. Миңа калса, монда тирәндә кеше нәрсә уйлар дигән нәрсә бардыр дип уйлыйм. Аннары соң инде апалар алар әзрәк теге аякларны күрсәтмәгез, күкрәкне күрсәтмәгез, шулай торып теге киенеп йөрегез дип әйтәләр. Шуңа күрә алар комментарийларда калдыралар. Берсендә гомумән күп булды шундый комментарийлар мине, үземә хәйтә алганым булды. Шуңа күрә тагын бер тапкыр аласым килми дигәннән, ничегрәк икән, ничек күренәм, кыяфәтем ничек дип, шулай дип сорадым менә. Әбиләрдән түгел бу, гомумән кешедән курку дип уйлыйм, кеше сүзеннән курку дип уйлыйм. Менә анда минем аның өстендә эшләргә кирәк. Чөнки шундый моментлар, шундый мизгелләр алар үсәргә булыша дип уйлыйм, һәм аның курку минемчә ничек әйтим инде, типа необоснованный кебек, һәм алардан күбрәк файда Алып була дип уйлыйсың. Алып була дип. Үзеңә килгәндә, сиңа килгәндә синең хейтерларың бармы? Әлбәттә бар, язалар төрле әйберләр, шулай ук кыяфәт турында, әмма мин аларга минем алгоритмнарыма булышу кебек карыйм. Чөнки алар аккаунтымны үстерә генә. Дөрестән дә монда охватлар арта, һәм инде синең аккаунтыңа игътибар да зурая. Бер видеоны күргәнем бар, менә шул хейт турында, синең образыңа карап хейт яздылар, һәм инде син анда иркәнне күрсәттең. Тагын яшь артистларны менә әле алар популяр була торган гына вакыттан аларның киенешен, күренешен күрсәттең. Һәм инде менә карагыз, алар менә шулай киенде, ә сез миңа шунда хейт язасыз дип. Шуннан да аны телевизорда күрсәткәннәр иде бит. Ә мин интернетта андый да хәтле кыска бер киянем юк әле. Әйе. Ошасада. Әйе. Гомумән миңа калса хейт барлык экранда булган кешегә ул бар һәм аны чиктеп әйтим, үзеңә якын кабул итмәскә кирәк дип әйтәсем килә. Минем йөрәккә якын кабул итмәскә. Рәхмәт бик зур. Мин дә дулкынланып алдым. Күчәбез киләсе сорауга. Син бер мәлне Люди творчества дигән проектта төштең. Моны төшерде Алина Сибгатуллина. Алина создает. Ул минем якын дустым. Алина, сәлам сиңа. Һәм анда син биткә язасың текст сүзләрен, һәм әлеге тексттан кайсы сүзләрне бозып аттың икән? Сез аны таптыгыз. Алина миңа җибәрде. Алина, сиңа бик рәхмәт. Һәм мине туктатып, җентекләп карадым. Без людей дигән сүзнеме, быть светом дигән сүзнеме, только тебя или не стану? Бу бик авыр. Әйе. 4-нче булсын. Алдык не стану дигән сүзне. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Без людей дип. Анда быть твоим героем. Соңгы беренче строчкада, икенчесендә без людей дигән сүзләр бар иде, һәм син аны бозып ташладың. Әйе, бу минем Фәүзия проекттагы җырның черновик кебек. Әйе. Желанием җыры. Әйе, шул язган вакыт. Процесс написания песни может быть долгим, но на сцене время летит очень быстро. Без күчәбез дөреслеккә килмәлгә. Әйдәгез. Киттек. Вакытым җитте. Әйе, нәрсә сөйлисең? Дөреслекме гамәлме? Дөреслеклек булсын башта. Безне җырын иҗат итәргә нәрсә илһамландырды? Һәм бу җырда шундый сүзләр бар. Мин сиңа кирәк, син миңа караганда, башыңа бәхет булып төштем, син сакламадың дигән сүзләр бар. Менә бу сүзләр каян килде, каян чыкты? Бәлки мөнәсәбәтләрдәге ташлашу, аерылышу булгандыр һәм шуңа карап
менә мин шундый әле дип, шәншим әле дип язгансыңдыр. Менә нәрсә илһамландырды әлеге җырга? Бу җырны язганда берничә гомеремнең берничә сфера керде шул җырга. Һәм иң беренче слой дип әйтим инде, ул шуннан да песиләр турында. Чөнки минем 2 ел элек авыр периодым булган иде, әмма ул шәхси тормыш белән бәйләнмәгән, ул минем сәламәтлегем белән бәйләнгән иде. Бу озак тарих һәм кыскача әйткәндә, миңа операция ясагач, мин бик күп түгел инде 7 көн ничектер апатияга кердем, чөнки үзем яраткан әйберләр белән шөгыльләнә алмадым физически инде. Һәм бер көнне кибет янына килгәч, песине таптым. Песи ул бездә хәзерге вакытта 3 песи, берсе әнидә, икесе бездә. Һәм менә шул икенче песи ул анда бер үзе генә утыра иде кибет янында, мин аны алдым. Кемгәдер бирергә уйлаган идем, әмма шундый каты яраттым аны һәм калдырырга уйладым. Хәзер инде ирем белән без 2 песи белән яшибез. Безнең шул вакытта бер песи булган иде. Песи яратучылар без. Һәм бу Нора, аның исеме Нора. Нора песи, ул мин аны аңладым, ул аның хуҗасы булганы. Аның хуҗасы булганын мин аңладым, чөнки ул инде үзен карый иде, бәдрәфкә дә йөри иде. Һәм бик кешегә ышана торган песи булды. Һәм шул мотив мин сиңа кирәгрәк синнән караганда, башыңа бәхет булып төштем, син сакламадың. Ул җавапсыз кешеләр турында. Һәм ничектер кешесезлек кебек ул миңа тоела. Һәм менә бу мәсьәлә ул күп чараларда да була ала, шәхси тормышта да, төрле кешеләрдә, эштә дә, менә дуслыкта да, минемчә, ниндидер бәхетле якты моментлар китерә торган Җан ияләре, дөрес. Алар безгә шундый күп мәхәббәт бирәләр, әмма кайбер кеше аңа чыдый алмый. Һәм минемчә бу бик зур метафора, менә кешенең бер-берсе белән коммуникациясе турында да. Менә шулай. Һәм бу җыр күп сфераларда була ала. Әйе, шулай чагылыш таба ала. Дөрестән дә рәхмәт, бик зур ачык итеп җавап бирдең. Без күчәбез килә сорауга. ВКонтакте аккаунтың бар, әйме? Фәүзия Кадырова. Да инде бу. Анда синең ничә бүләгең бар? Икән. Миндә кергәндә юк, бик озак вакыт. 271, Бу шундый якын саннар. Әйе. 77, 278. Максат белән шундый. Әлбәттә. Ярар, 275, 5 санын мин яратам. Шәп, ярый, алдык әлеге җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 276, шул 276. Һәм бигәйбәт, күчәбез дөреслеккә кәгамәлгә киттек. Димәк, нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме? Гамәл. Әйдә, сине җырлатып алыйк. Мин сиңа 2 кәсә бирәм. Бер кәсәдә җырлар булачак, синең җырларың, икенче кәсәдә жанрлар булачак. Һәм аларны ул индида түгел, попта түгел, анда башка төрле жанрлар, һәм үзеңнең җырларыңны шул жанрга кушып җырларга кирәк булачак. Ярый, мин әзер. Супер. Димәк, беренче кәсәдә җырлар, икенче кәсәдә жанрлар, һәм сиңа 3 җыр сөйләргә кирәк булачак, 3 жанр сөйләргә кирәк булачак. Җырдан башлыйм. Песи, әлегенә сөйләшкән җыр турында. Шәп. Һәм нинди жанр булыр икән? Рок. Ох, миңа калса... Монда шуннан да аранжировка бик зур роль уйлый, әмма бәлки мин аны икенче ниндидер музыкаль латка җырлап куермын. Бу ничек әйтим, дерзко булырга тиеш бит инде рок булгачнан, бу әзрәк кенә теге напористы дип әйтик русчалатып, әйме? Мелодиясын үзгәртергә ярый. Әлбәттә. Монда синең иҗади ирек. Ярый.
башларга шундый авыр куркыныч. Гитара гына булса иде. Ярар. Мин музыкасыз вообще пустое место. Всё. Мин сиңа кирәгерәк, син миңа караганда. Башыңа бәхет булып төштем, син сакламадың. Урамнарда югалтың, урамнарда кочагың артык каты төш күрсәтергә булдым. Мен шундай шатланам. Мин каушыйм. Рахмәт. Мин дә каушыйм, мин дә дерелдем. Миңа шундай рәхәт. Рәхмәт, дигез икенче җыр. Менә мин ремикслар яратмый торган кеше хәзер нәрсә белән шөгыльләнәм. Пәрәвез, джаз. Джаз шеф. Камышлар арасында ятып бардым, кымны сарылар ясап, сыңа калдым, субызлар белән ката, йөрәк ватык, төзәтә аласыңмы җырга салып, башым әйләнә сине күргәндә, озын чәчләрең мине бәйләгән, башым әйләнә сине күргәндә, озын чәчләрең. Төште, мин джазда бик көчле түгел, әмма Шеф, миңа шуң кырышады. Миңа сезгә дә шагандыр языгыз. Син һәр комментарийлар калдырыгыз. Бәлки яңа версиясын яздырырбыз. Бәлки, әйе. Һәм икенче, һәм өченче җыр. Соңгысы. Әйе. Язык. Бу җырдан бөтенесе башланды. Әлбәттә. Жанр. Так. Рэп. Песидә бар иде рэп. Минем багым диясен кунакларның алдында ярый. Кайда кала яш... Юк, былай түгел. Кайда кала яшьлек, кабатланырмы ул? Барыбер ноталар белән җырлыйм мин аны. Аны икенче төрле ясап булмыймы? Әгәр дә булып чыкмаса, бик авыр булса, башка Кайда алып. кала яшьлек, кабатланырмы ул минем өчен? Әмма юк кирәкми, икенчесе тик сагынам азапсыз йөзүне. Җитәме бу? Шеф. Әйдә карыйк әле нинди жанрлар калды икән тагын. Калганнары. Опера. Аха. Опера языкка килешер иде. Әгәр дә бәлки без аны сынап карарбыз. Ой, ну менә монда бу җырда момент бар. Хатиралар языкта. Аны күбрәк академический тавыш белән җырлап буладыр дип уйлыйм. Хатиралар языкта, гомер сагынып үтә. Хатиралар языкта, гомер сагынып үтә. Рәхмәт, бигез шуның кадәр матур. Менә әйттем бит, чыгарылыш башында сезгә әйттем. Кастеннәре чыга торган дип, менә дөрестән дә кастеннәре чыга торган тавыш. Рәхмәт, бигез бу сезгә яңа ел бүләге булып килеп җитсен. Пәсе җырында мырылдау ничәнче секундта барлыкка килә? Мин аның турында правка язган идем үземнең кешеләремә. Һәм 19 секунд дип уйлыйм. Ярый, алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Әфәрин, 19 секундта рәхәтләнеп дип куя алайбы. Бик шәп, бу правканы син үзең, гомумән син җырларны бит үзең иҗат итәсең, үзең язасың, үзең аларны Фәүзия проектында үзең әле сведение дип атала алыймы? Кушып эшләп үзең эшләдең аны да. Юк, сведение мастеринг ул минем эшем түгел. Мин җырларны язам, текстын, музыкасын, әмма аннары аранжировкасын бер кеше ясый, һәм сведение мастерингын икенче кеше ясый. Әйе, менә бу Фәүзия проектында әгәр дә мин дөрес аңлаган булсам, әйме, син Фәүзия проектында үзеңнең ирең белән, хәзерге ирең белән клипта төштең.
Ие, Мен аны күрдем дип. Чөнки аны кешеләр танымый, чөнки мин аны болай күрсәтмидем, аны болай актер гына дип уйлыйлар. Аның язылышында да актер шул дип язылган. Тукта мин әйтәм, ул бит актер түгел, синең ирең бит. Шул вакытта актер иде. Ул вакытта актер гына иде әле. Гомумән үзегезнең мөнәсәбәтләрегез турында сөйләп китсәң әйбәт булыр иде. Безгә әзрәк кенә ишекне ачсаң, рәхәт булыр иде. Үзеңә ничек уңайлы. Гомумән мөнәсәбәтләрегезнең тарихы һәм син бит инде хәзер кияүдә. Хатын кыз булу, хатын булу ничек сиңа? Беренче сорауга җавап бирим башта. Мин аның белән беренче таныштым. Үзең яздың? Юк, язмадым, мин аны күрдем дә янына килдем. Вау! Мин бик кыю кеше. Күп вакытта мин шундый тыйнак инде, кеше белән әзгенә социофобик була алам, әмма шул кичен ничектер ул булды. Пометочка мин эчмим, если что. Һәм ничектер белмим, күңелем аның янына тартылды. Ул минем концерттан соң кичидә 17 сентябрь мин аны хәтерлим, чөнки ул минем дустымның туган көнендә иде. Һәм без аның белән профсоюзный урамында соль барына киттек. Күңел ачырга, биергә дуслар белән бардык та, анда бер урында шалу тусовкасы торган иде. Бәлки Гүзәл Әхмәтгәрәйне беләсез. Алар ут фестивале ясаганнар иде берничә ел элек. Һәм аларның янына килдем дә, ничектер таныштым. Һәм инде Рөстәм алар белән басып тора иде. Әмма алар да дуслар булмаганнар. Бер-берсе янында басып торганнар иде. Мин болай таныштым гына. Һәм 30 минут мин аңа карап торган идем. Ул синең дөресен җәлеп итеп алган үз игътибарына, әйме? Аннары мин аңладым, аның китү вакыты килде дип, чөнки ул китә башлады, анда эскә менә башлады. Артыннан йөгердем дә, менә булай кулын тоттым да, туктадым да, син китәсеңме дип сорадым. Ул в ступоре карады миңа. Хәзер дустымны таксига утыртам да, кире кайтам диде. Инде кич, соңгы вакыт, бәлки сәгать 1 төнге сәгать 1. Аста торам инде, көтәм, килсә дә ярый, килмәсә дә ярый дип уйладым да, барыбер ул төште. Без аның белән сөйләштек, ул мине өйгә озатты да, аннары инде ничек әйтим, күрешү периоды башланды. Очрашу, күрешү периоды башланды. Ой, шуңкар шәп, рәхәт шундый. Әле гомумән син үзең килеп танышу, шулай ук теге татар иленә дип әйтәм инде хас түгел шикелләр. Ләкин монда мин сине бик аңлыйм, чөнки мин үзем дә танышу ярый, минем ирем үзем минем килеп танышты, ләкин мин яратам дигән сүзне мин беренче аңа әйттем, үзем әйттем. Шуңа күрә монда мин сине аңлыйм. Шуңа күрә нормаль хәл, барысы да яхшы. Ә инде хатын булу сиңа ничек? Рәхәт, миңа бөтенесе ошый, бөтенесе бик шәп, бергә тормышны уздыру рәхәт. Һәм хәзерге көннәребез минемчә шундый иң якын дустым белән үткәрәм кебек. Һәм иң зур әйбер, иң зур минем яраткан сыйфат анда, һәм минемчә миндә дә шундый сыйфатлар бар, һәм без инде бергә яши башлагач ачылды. Ул шул кыюлык, ул амбициялы булу һәм ниндидер зур теләкләрне тормышка аштыру турында үз-үзеңә ышану сыйфатлары тагын да якты, каты була башлады. Димәк, сез бер-берегезгә терәк тә, бер-берегезгә көч биреп торучы да. Шуннан да. Әмма безнең мөнәсәбәтләр, алар минемчә стереотипик татар гаиләсенеке кебек түгел. Менә шундый традициялы яктан караганда, ул ничектер күбрәк дуслык турында минемчә, шундый союз, партнерство турында. Бу бит бик шәп. Бик шәп. Шуңа күрә миңа хатын тормышы бик ошый. Ир-хатын тормышы озак булсын, сезгә бәхет телибез. Инде рәхәтләнеп яшәгез. Рәхмәт. Шәбез киләсе сорауга. Будем татарская богема телеграм-каналында. Ничә медиа файл бар. Монда фото да керә, видео да керә.
Демәк, җаваплар 110, 120, 130 яки 140. Мин анда күп нәрсә куймыйм, чөнки ул анонслар өчен канал, лайфстайл түгел, уртача 120 булсын. Ярый, алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Шундый күп. 140. Әйе. Кайлардан Анда икән. видеоларда, фотоларда керә, дөрестән дә шәп күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйлибез? Ну, хәзер дөрестлек булсын. Ярамаграмда Марат Әхмәтовның битендә бер видео чыкты. Ул плагиат яки вдохновился дип атала, әйме? Һәм син анда комментарий калдырдың. Калдырдым. Әлбәттә. Синең дәватың нәрсә турында, әйме? Монда Элвин Грей турында да булды, һәм инде гомумән миңа калса, синең комментарийыңда аның иҗатына карата дип уйлыйм мин, әйме? Син әлеге комментарийда яздың обленился дип. Бу безнең сэмпллар турында. Сэмпл ул аңлатып китсәң, әйбәт булыр. Сэмпл ул шундый музыкаль Өзек, әйе. Һәм аны сатып алырга була, һәм үзеңнең җырларында кулланырга. Әмма ул начар түгел. Аны бик яхшы итеп, бик матурлатып кулланып була. Әмма кайбер кеше аны ала да бер нәрсәне дә үзгәртмичә чыгара. Һәм минемчә бу ялкау булу. Әйе, син моны Элвин Грейга карата әйттең. Сиңа калса, аның иҗаты ул инде ялкаулана башлады дип уйлыйсың. Әйе, минемчә. Ну, либо выгорание дигән әйбер кебек, белмим. Чөнки бәлки ул аның хатасы да түгел, бәлки ул аның хатасы түгел, әмма аның текстовиклары, продакшнлыгы, белмим. Минемчә, ул шулай. Чөнки шундый рифмалар язу ул моветон дип атала. Уйламыйм да ул музыкаль түгәрәкләрдә ул шулай иттереп күренә. Текстны, мелодияны берничек тә мелодия түгел, аранжировканы берничек тә үзгәртмәгәндә, ул әлбәттә топларга да чыга алмый, чөнки без шундый берне ишеткәнебез бар. Һәм кеше аны аңлый, ул аның бернинди дә изюминкасы юк. Һәм икенче кечкенәрәк артист шундый ук материалны чыгарса, аны критиклар шелпәрәмәк итеп атып торалар. Әйе, әлбәттә, һәм тамашачылар да моны тыңламаслар иде. Һәм минемчә зур артист булу ул бик зур җаваплык, әйе, җаваплык алу һәм күп кешеләрнең шул бер ниндидер зур точкага килгәндә, мин андый кешеләрне беләм, күргәнем бар. Аларның мотивациясе бетә дә, минем бөтенесе бар инде дип. Һәм алар тырышмый башлыйлар. Однотипный музыка яза башлыйлар. Текстларында карамыйлар, чөнки ул шундый инде, ничек әйтим, блогерларда да шундый бер бар, монетизация өчен генә иҗат. Ул сәнгать дип атып та булмый андый әйберне, һәм бу монетизация, концертный программаны тутыру өчен генә шундый филлерный әйбер кебек. Һәм кеше, музыкантлар нәрсә тели, шуны эшли алалар. Бу минем фикерем генә. Һәм мин икенче примерларга карыйм, икенче кешеләр, артистлар минем өчен шундый ориентир. Безнең күп эстрада артистлары түгел. Менә шуны әйтәсем килә. Аңладым. Кем синең ориентирлар? Ориентирлар Бүгенге көндә. Бүгенге көндә әйтергә авыр, менә артист юлы буенча, әйе. Әмма стиль буенча, тавыш буенча, образларның төрлелеге буенча кешеләр бик бар. Хәзерге вакытта мин бер группаны тыңларга бик яратам. Аларның берничә, бәлки бер аялык хит чыкты. Покамушку дигән, бәлки ишеткән бар, Settlers дигән группа. Алар миңа бик якын, чөнки алар да фольклор белән рус җырларын бәйлиләр. Аларның юлына карарга миңа бик ошый, һәм әлбәттә, ничек әйтим инде, зарубежный артистлар, мин аларда үскән бала, алар минем өчен үрнәк, зуррак үрнәк. Зуррак амбицияң булса, син өскәрәк менәсең дип уйлыйм. Шуңа күрә шундый җавабым.
Шәп, ярый. Менә бу образга килгәндә, әймә син дөрестән дә нимфа, син дөрестән дә фея шикелле, әймә күренәсең, шундый киемнәр киясең, син шундый воздушный дип әйтик. Әймә моның татарчасы миңа калса юктадыр бу сүзнең. Хавалы, саф. Әйе. Ләкин күптән түгел син үзеңнең битеңдә шулай ук яздың. Миндә шуңкар күп образлар дип әймә мин шундый да булам, мин мондай да була алам. Мин үземнең шундый кичкенә тәнемдә шуңкар күп образы я дип уйламаганда идем дип яздың. Нинди образлар бар тагын? Ул күбрәк минем проектларым турында, чөнки мин меломан буларак төрле жанрларны яратам, төрле жанрларда иҗат итәм, миңа бөтен дә кызык, миңа төрле киемдәге стильләр ошый. Бер көнне, белмим, ничектер концертка күбрәк рок, шундый кыю образ киясе килә. Икенче көн шундый инде саф, хавалы, фея кебек, пәри кебек чыгасым килә. Шуңа күрә минемчә бу артист өчен яхшы да, начар да. Чөнки күп кеше, аудитория, алар артистларны бер образ, бер ниндидер направление, стиль булганда яхшырак хәтерли. Ә миндә ике проект, һәм шул проект эчендә дә музыкам төрле, образларым төрле, һәм аны ничектер бер эталонга кертергә һәрвакыт авыр була. Шул турында ие. Шул турында. Ярый, миңа калса монда сиңа уңышлар гына теләп калырга кирәк. Барысында мотор иттереп, халыкка, тамашачыларыңа, тыңлаучыларыңа җиткерергә. Һәм миңа калса бу синең һичшиксез клип чыгачак. Шундый рәхәтне тотып күчәбез киләсе турга. Әлеге фотода кулыңдагы беләзек нинди төстә икән? Яшел, әлбәттә, яшел. Мин аны хәтерлим, мин аны салырга оныттым, чөнки безне бик тиз чакырдылар сәхнәгә менергә. Һәм фотога карап, менә нигә яшел төс ясаганнар икән дип уйладым. Нигә, мәсәлән, соры төс булмаган икән дип тордым. Яшел. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Неон яшел шундый ул. Сары. Юк, ул сары, ул фотода сары, әмма чыннан да ул яшел төстә иде. Ул минем өйдә ята, мин аны китерә алам. Бу, наверное, миңа калса бу салатовый булгандыр, әйме һәм сафитлар белән. Салатова, неоновый шундый төстә иде ул. Ярый. Ну ярар алайса. Дөреслеккә кигәмәлгә күчебез. Теләсәгез шундый инде сорауга да нәрсәдер эшлидә алам, чөнки спорный момент. Аха. Бәлки мин бик яхшы ялган сөйли алам. Монда миңа дөреслеккә кигәмәлгә күчәргә ризалык бирделәр. Шуңа күрә без күчәбез дөреслеккә кигәмәлгә. Уйнарга ашады. Димәк, дөреслекме гамәлме? Гамәл. Гамәл, шәп. Син күптән түгел генә Барсиклар мультфильмына безнең Шаян ТВ каналында чыга Барсиклар. Әлеге мультипликацион җырлы проектка син бишек җыр яздың, әйме? Язмадым, җырладым гына. Җырладың. Шәп, синең тавышың йөрәкләр безгә май булып ята. Миңа калса балаларга да бик ошагандыр дип ышанып калабыз. Һәм инде хәзер синең белән мультфильмны тавышландырабыз. Бу безнең Смешариклар мультфильмы һәм андагы 23-нче серия дип алып. Безгә хәзер синең белән кычкырышырга кирәк, талашырга кирәк. Ярар. Без монда спорлашабыз дип әйтик. Миңа калса мин бәрәш шикелле ләп сөйләшә алмамын, тырышып карармын. Инде рольгә керәмме? Әйе, әйдә. Иң беренче булып мин килдем. Бурынны таптым. Мин анда гаҗәеп матур чәчәклек ясмакчы булган идем. Инде көнбагышлар да утырттым. Анда көнбагышларның кирәге юк. Аннан тауларга ис китмәле күренеш ачыла. Анда бар да бар. Берни казырга, шүпләргә лә кирәкми. Утыртырга. Бу очракта икесе дә бер нәрсә. Бурынны мин беренче таптым. Бер-берегезгә юл куешып эшләп карагыз әле. Нюша чәчәкләренең яртысына чәчәклек утырта, бәрәш тауларының яртысы белән хозурлана. Алайса, көнбагышларның да ярты буена гына үссен. Алайса син анда көннең беренче яртысында гына йөрерсең. Ничек булып чыктымы? Язгыз комментарийлар. Менә шундый гамәл. Әгәр дә синең дөрестән дә шундый хыялың бар икән, чынга ашсын. Яңа елда чынга ашсын. Рәхмәт бик зур. Менә шундый гамәл булачак бу. Без гамәл кылдык, һәм инде безнең тагын бер соңгы уеныбыз калды. Блиц опрос булачак. Мин сиңа сораулар бирәчәкмен, һәм бу сорауларга син тиз генә дөрес итеп җавап бирергә тиеш буласың, ярымы? Нинди сәер ысул белән акча эшләгәнең бар?
Сәйер әйбер эшләгәнем юк, әмма җыр сату сәйердер күп кешегә. Бәлки. Җыр сатып акча эшләгәнең бар, ярый. Кайсы эш әйберне, гамәлне син көн сайын эшлисең? Җырлыйм. Ашыйм. Һәм үз уйларымда кайдадыр очып йөрим һәрвакыт. Шәп, ярый. Фея буларак кайдыр шулай ук очасың, әйме? Хыялларда булса гына да. Яшүсмер чагыңда эшләгән иң бунтарь гамәл нәрсә булды? Моны әйтергә ярамый дип уйлыйм. Шуның кадәр үк бунтарь. Ярый. Идән киткәнем юк, эшкәнем юк, тәмәке тартканым юк, әмма нәрсә эшләгәнем бар икән. Бунтарь вакыт. Баш одуванчик. Андый нәрсә юк. Андый нәрсә юк. Мин бик тәртипле, бик простой воспитание. Кеше булдым һәм минем бунтарь вакытларым соңрак кына башланды дип уйлыйм. Минем иң зур бунтарь әйберем ул плитага кишер пешергәндә төшү һәм мин аны кире салу гына белмим. Бу минем өчен шундый учалу акты. Шәп, ярый. Ярый. Йокыга китә алмасаң нәрсә эшлисең? ASMR тыңлыйм. Шәп. Бу бик теге тынычландыра, әйме? Нидер тавышлар тыңлау. Я исә ambient музыканы тыңлыйм. Ул ничек була? Ambient ул шундый жанр, анда нидер герцлардагы, частоталардагы тавышлар, шуларны тыңларга. Менә исемен белмидер я, мен дә аларны тыңлыйм, ambient. Шәп, ярый. Нинди сәер әйбердән куркасың? Бәлки фобиялар бардыр. Үрмәкүчләрдән бик каты куркам, шуңа күрә пәрәвез җыры яздым. Үрмәкүчтән куркам, күбәләкләрдән дә куркам. Минем бер тарихым бар. Бәлки синең дә шулай уктыр, әйме? Күбәләкләрдән мин куркмыйдыр идем кичкенә вакытта, ләкин бер мәлне кулыма шулай утырды да. Якын күргәч, якын күрдем. Аның теле. Мин шугыр курктым. Аларның теле үзеннән дә зуррак. Иларына шайтырып, менә шайтып чыгаралар. Аңлыйм, фу. Язмасын күрергә. Димәк, телефоныңда иң танылган кешенең номеры кемнеке? Кристиан Костов. Окей. Ул Евровидениенең икенче урын алган җырчысы. 2008 елда ул финалист булды кебек. Ничек сиңа килеп эләкте ул? Без аның белән таныш, шул вакытлардан таныштык, бергә җырда язырган бар, һәм шул вакыттан номерым калды. Ул мине һәрвакытны туган көнем белән котлый. Вау, шәп! Шункар әйбәт, ярый, бик яхшы. Һәм сыңысы булыр, әйме бу безнең яңа ел чыгарылышы. Яңа елга нинди планнар? 2026 елда Дәфнә нинди булыр? Дәфнә, минем планым да бар. Мин аны шундый биттә дә язып куйдым, үземнең компьютерымда, бөтен җирдә дә стратегиялар язылган. Бик каты төрле сфералар белән коллаборациялар ясарга телим, әзерләнәм һәм хәзерге моментта сөйләшү этабында. Альбом чыгару әлбәттә, һәм бу минем зур хыялым, ул тормышка ашуын телим, тырышам. Ул турга бару 4 шәһәрдә: Казан, Мәскәү, Уфа һәм Питер. Чөнки бу шәһәрләрдә иң күп кеше көтә кебек. Һәм тагын бер серле шәһәр бар, ул инде планда бар, афишада куелган сайтта, һәм ул икенче илдә. Шәп! Уже согласовано. Вау! Бөтенсе генә дөрес булсын, документлар белән, бөтенсе белән. Шәп! Шуның кадәр синең белән горурланам. Шуның кадәр сиңа гомумән мин инде моны әйтеп үттем, синең фанатың, мин дөрестән дә һәм гомумән башым. Рәхмәт бик зур синең иҗатың өчен, рәхмәт бик зур килгәнең өчен. Инде әгәр дә теләкләрең булса, яңа елга безнең тамашачыларыбызга да әйтеп китә аласың. Ярый. Менә бу камерага дөрес бит? Кадерле тамашачылар, яфракларым, сез монда булсагыз, карасагыз, мин сезгә үзегезгә ышануны телим. Чөнки бер кемдә бу дөньяда сезгә шундый каты ышана алмыйсыз. Үзегез генә бөтенсен
ясый, шундый контроль итә аласыз. Үзегезнең хыялларыгызны бары тик сез генә ашыра аласыз. Һәм мин сезгә бик күп көч, сәламәтлек телим, чөнки ул иң ике мөһим әйбер. Рәхмәт, бик зур. Инде мин дуслар сезгә бәхет телим, бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз. 2026 ел сезгә шундый шәп, якты мизгелләр китерсен һәм онытылмаслык булып калсын. Менә шундый нотада, рәхәт нотада синең белән хушлашырга да вакыт килеп җитте, ләкин минем сиңа кичкенә генә бер бүләгем бар. Менә шундый матур гына, кечкенә генә кәнәфи. Без синең белән кәнәфиләргә утырып, матур әңгәмә алып бардык. Инде бу кәнәфигә карап, безнең тапшыруыбызны искә алырсың. Бик зур рәхмәт. Менә мин бүген тагын бер яңа сүз белдем, кәнәфи. Инде сез дуслар, безнең социаль челтәрләребезгә язылыгыз, безгә комментарийлар языгыз һәм әлбәттә лайклар куегыз. Без барысын күреп карап барабыз. Ә бүген безгә шәп кеше, матур кеше, ут кеше Дәфнә килде һәм китте. Үзегез кебек. Рәхмәт. Хуш-хуш.